Ulan tatar jidi nol agentlari Tatar radiosunda Biz devam etamiz efirde 7:00 agentlari ham endi bizda bugun qonaqda tatar blogerlar bizda bugun qonaqda tatar malay ham qiziq. Salam yigitlar, tam bir qabat. Nechik qillar, kayflar nechik? Aydagiz hali bir qiziqli rubrikada o'ynab olaylik hali biz sizning bilan. Aydagiz. Demak, siz endi do'stlar bit, shulay bit. Siz qachon do'stlashdingiz? Shuni so'rab beraymi hali? Siz ko'pdan bir-biringizni bilasizmi endi? May aylarında. May oyida hali, nima do'stlashdingiz? Bir yıl olmadı. Biz siz konkurentlar bit. Ayy, bir o'ylaganda. Konkurentlar deb bir dalay Birde Biz tegel kengəşləşib, nişiklər mənə şulay işləyib degan şəkildə indi mənə. Yo'q, Renat da менен кеңеш сұраған чаклары бар деген, минем андан кеңеш сұраған чаклары бар. Безнең максат бер, без конкурентлар түгел, безнең максат бер, чөнки татарларны берләштерү, татар телен үстерү һәм Тагын жылаттың. Чейте жылатасың да жылатасың. Әйдәгез, егетләр, bir кызыклы рубрика уйныйбыз, аның исеме атала Радио Крокодил деп атала. Крокодил деген уйны беләсез бит инде сез? Крокодилның татарчасы бармы? Бар. Крокодил. Крокодил. Демәк, без хәзер сиңа Ринат сүзләр күрсәтәм. Син шушы сүзләрне аңлатып бирергә тиеш безнең Илназга. Илназ инде әлбәттә белергә тиеш. 1 минут вакыт бирәбез сезгә. 1 минутта ничә сүзне аңлата алырсың икән син Ринат. Демәк, Илназ аңламыйсың икән сүзләрне. Нинди сүз турында сөйли икән бу Ринат дип пассив әйтәләсең. Пассив син генә әйтә аласың. Ә син пассив әйткәнчегә кадәр аңлатырга тиеш. Аңлатасың. Демәк, әйдәгез киттек. Бөтен кеше дә әзер булгач, әйдә, әзербез киттек. Менә бу беренче сүз. Йөрәк, Сүзләр белән аңлатып. Басырга кирәк. йөрәк, лайк. Дөрес. Так, икенче. Телефонда карыйсың, булай төртәсең. Кая төртәсең? Экран, Тагы? сенсор, Юк, тагы. О директ. Пас, так. Басасың менә булай. клавиатура, Әйе. Так. Біз кімні яратабыз Инстаграмда? лайкнан, Юк. Тағы. пас, Моторларым. Так. 3G. Интернет. Дөрес. Сенің бүгін интернет эшләмей, нәрсә кирәк безгә? Wi-Fi, Дөрес. Минем бу телефонда память күпме? Күп ул память. Мегабайт, тагы нәрсә бар? терабайт, гигабайт, Дөрес. терабайт телефонда. .ру. Нәрсә ул? Mail. Все, болды достар. Май. Да.